Гайса Хирут патша идарә иткәндә, Яһудия җирендәге Бәйт-Ләхем шәһәрендә туды. Көнчыгыштан йолдызчылар Иерусалимгә килделәр. Яһудиләрнең яңа туган патшасы кайда дип сорадылар алар. Без көнчыгышта аның йолдызын күрдек һәм аңа табыну өчен сәҗдә кылырга дип килдек. Хирут патша бу хакта ишеткәч хафага төште. Аның белән бергә бөтен Иерусалим да хафаланды. Халыкның барлык баш руханиларын һәм канун белгечләрен җыеп, ул алардан Мәсихнең кайда туарга тиешлеген сорады. Яһудия җирендәге Бәйт-Ләхем шәһәрендә диделәр алар. Чөнки пәйгамбәр аркылы Аллаһ булай дип әйткән: Син Яһуда җирендәге Бәйт-Ләхем, син Яһуданың биек шәһәрләреннән һич ким түгелсең. Чөнки синнән юлбашчы чыгачак. Ул халкым Исраилнең көтүчесе булачак. Шуннан соң Хирут йолдызчыларны яшертен рәвештә чакыртып алып, алардан йолдызның төгәл калыккан вакытын белеште. Һәм аларны Бәйт-Ләхемгә җибәреп, барыгыз, бала хакында барында җентекләп белешегез. Аны тапкач, миңа хәбәр итегез. Мин дә аңа сәҗдә кылырга барыр идем диде. Патшаны тыңлаганнан соң йолдызчылар юлга чыктылар һәм көнчыгышта күргән йолдыз алларыннан барды. Бала булган урынга килеп җиткәч туктады. Йолдызны күреп алар шундый шатландылар, шундый сөенделәр. Йолдызчылар өйгә кергәч, баланы һәм анасы Мәрьямне күрделәр. Бала каршында сәҗдә кылдылар. Аннары хәзинә сандыкларын ачып, аңа алтын, ладан һәм мирра дигән хуш исле майлар бүләк иттеләр. Төшләрендә Хирут янына кире килмәскә дип кисәтү алгач, башка юл белән үз илләренә кайтып киттеләр. Алар китү белән Раббы фәрештәсе Йосыфның төшендә күренеп, баланы анасы белән алып Мисырга кач. Мин сиңа әйткәнгә кадәр шунда кал, чөнки Хирут баланы табып үтерергә ниятли диде. Ул торып анасы белән баланы алды да төнлә Мисырга китте. Хирут үлгәнче ул анда калды. Бу исә Раббының пәйгамбәр аша Мисырдан чакырып алдым мин үземнең угылымны дигәннәре гамәлгә ашсын өчен булды. Үзенең йолдызчылар тарафыннан алданганын күреп, Хирут бик ярсыды. Ул Бәйт-Ләхемдәге һәм аның тирәсендәге 2 яшьлек һәм шуннан кечерәк ир балаларны үтерергә боерды. Баланың туу вакытын йолдызчылар әйткән сүзләрдән ачыклады. Иеремия пәйгамбәр аша әйтелгәннәр шулай гамәлгә ашты. Рамах шәһәрендә бер тавыш, ачыргаланып, иңрәп елаган тавыш ишетелә. Балаларын кызганып, Рәхилә елганда, һич кемнең юатуын теләми, чөнки инде балалары юк. Хирут үлгәннән соң Мисырда Йосыфның төшендә Раббының фәрештәсе күренеп, «Тор, баланы анасы белән алып, Исраил җиренә әйләнеп кайт. Баланы үтерергә теләүчеләр инде үлделәр» диде. Йосыф торды да анасы белән баланы алып Исраил җиренә китте. Әмма Яһудиядә атасы Хирут урынына Архилай патша идарә итүен ишетеп, Йосыф анда барырга курыкты. Төшендә кисәтү алгач, ул Галилея өлкәсенә китте һәм Насара шәһәренә барып урнашты. Пәйгамбәрләр аркылы аны Насаралы дип атарлар дигән сүзләр шулай гамәлгә ашты.